MTV. Nihayet kullaşıp yumğaşıp bir atna uzda da gitti. İndi atlanı yumğaklap Tatar show biznesinin yoңалықтарын da barlap шығық. Алар білен sizle мен, Айгел Рахимова tanıştırırmın. Bu шығарылышта Илназ Баг гаилесінде нендей bayram болғанын ашықларбыз. 8 ноябрь күнде узашак bir шәп шара турында мәгълүмат та беремін. Дамир Зиннатуллинның театры «Солянка» тамашасынан қызыклы репортажын қарарбыз. Бізден айрылмағыз, қыздырабыз. Bu atnada Илназ Баг белән Гүзәл Идрисованың никахына 8 ел булган. Баглар гаиләсе бу бәйрәмне гаилә белән бергә күңелле итеп уздырган. Илназ да Гүзәл дә бер-берсен Instagram шилтәрендә котлап, матур видео котлауда кертте. Без исә аларны гаилә бәйрәмнәре белән котлап, 3 улларын тигез канат астында мәхәббәттә үстерергә насыйп булсын дип телибез. Киләсе яңалыгым концерт сөюче тамашачыларыбыз өчен 8 ноябрь көне филармония концертлар залында музыкаль каймак концерты узачак. Иң шәп хит-парадның иң популяр җырчылары, җырлары бер сәхнәдә яңгырayacak. Оештыручылар сезнең өчен шәп тамаша һәм текәбәләкләрдә әзерләп куйган. Билетлар алырга ашыгыгыз. Ризат һәм Зинир Рамазановлар Башкортстанның демографик хәлен яхшыртып йөри икән. Концерттан соң җырчыларга хәбәргә чыгып, бер вакыйга сөйлиләр. Ризатның үзен тыңлап китик. Концертка барганчы ди, тавашып килгән ик ди, мужигымның галстугын югалтты, мени күлмәгән, үтүкләмәгән име ди. Сезнең концертка килеп ди, беренчедән дуслаштык ди. Шунысы өчен сезгә зур рәхмәт, качак кашып кайттык ди. Шуннан ди сезнең концерттан соң сразу балага да узым ди. 9 айдан соң ди, малай туса Ризат дип кушабыз, кыз туса Зинир дип кушабыз дип безгә шулай рәхмәт сүзләре яздылар әле менә. Так что без демографик хәлне яхшырту өстендә эшлибез Башкортстанның. Менә шулай җәмәгать, ачуланышкан очракта концертка барыгыз. Шешкә янында кабат имеш-мимешләр йөри. Бер көнне Шешкәнең Instagramдагы бер комментарийга тап булдым. Анда Шешкәдә сез бәби көтәсез мәллә дип сорап язганнар. Биснага иптәш алып кайтмыйлар микән? Дип үзе белән элемтәгә кердем. Чынлап та соңгы араларда шундый комментарийлар укырга туры килде үземнең социаль шелтәрләремдә. Бәби көтәсез мәллә, пополнение була икән дип, икенче балагызны көтәсез мәллә дигән сораулар еш яңгырады. Әлегә бәби көтмим дип җавап бирәсе килә. Әлегә планда юк. Үз вакыты белән булыр, Алла бирсә. MTV Production коллективы иҗат иткән чираттагы клипның кыска вариантын күрсәтергә ашыгам. Барлык клипларның тулы версиясын безнең YouTube каналында карый аласыз. Әлегә әйдәгез, Айрат Гареевның «Хыялларның чиге юк» җырына төшерелгән клипның кыска вариантына күз салыйк. Хыялларның чиге юк аларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларның чиге юк аларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хәзер шулай ук MTV Production коллективының иҗат җимешен караячакбыз. Наргиз Зиннатуллинның «Яратам, сагынам» клибын тизеры экраннарда. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга, яз килде, яз килде, яз килде. Тапшырубызның иң кызыклы өлешенә дә килеп җиттек. Концерт сезонның иң көтеп алынган проекты театры «Солянка» тамашасыннан репортаж карап узарбыз.
5 миллион 500 сум деп аталган әлеге тамашада нинди кызыклар булды икән? Сәхнә артында артистлар ниләр кылды икән? Хәзер күрерсез. Анда мин дә бар. Карыйк. Сәлам дуслар, biz бүген филармонияда һәр елны театраль солянка үзенең премьерасын тәкъдим итә. Бүген монда 5 миллион 500 сум дип аталган премьера уза. Акча кемгәләгер? Әлеге тамашаның барлык серләрен без белергә тырыштык. Һәм мин Дамир Зинатуллин сезгә кичкенә генә репортаж әзерләдек. Нинди роль башкарасың? Минем роль авылда яшәп, шәһәргә китәргә хыялланган, шундый амбициоз булган кыз. Ни өчен сине монда чакырганнар икән? Бик кызыклы сорау. Иң элек әйтәсем килә, чакыргач та мин шундый шатланып ризалаштым. Бәлки теге минем бит инде кызыклы номерым бар, обручлар белән бәлки шуңадыр, барыбер ничектер тулыландыра бит инде ул программаны үзенчәлек өсти. Белмим, бәлки башка сәбәпләре бардыр. Син Рафаэль Абулатовларның кызларын уйныйсың, балаларын уйныйсың. Гөлдән апа көнләшмим икән. Әни минем нинди роль уйнаганда белмим, гайдырсын генә әйткәндә, чөнки инде берничә көн күрешкән юк, әйткәндә юк. Мин әйтәм, әни мин концертта 2 көн булды, шуның белән бетте. Ролинг турында сөйләп кит әле. Син менә кем буласың инде? Ну, мин районнан килгән полиция хезмәткәре булам. Син яхшы полиция хезмәткәреме яисә начармы? Ну, яхшымы начармы анысын мин әйтә алмыйм инде. Анысын халык үз итәр. Кырысымы? Но мин кырыс полицейский, әйе. Кырыс полиция хезмәткәре булыр өчен ничек образга кирдең? Ну, ничек үзем ничек эштән уйладым, шулай кырысрак кеше булып кирдем шушы рольгә. Менә шулайрак. Әгәр дә чыннан да полиция хезмәткәре була калсаң, син кырысы булыр идеңме яисә йомшагы, шунда яхшы полиция хезмәткәре булыр идең икән? Ну, йомшак булмас идем. Булат Нигъмәтуллин кырыс полиция хезмәткәре булса, син инде теге йомшак, яхшы полиция хезмәткәре, әйме? Әйе. Беләсеңме монда погоннарда нәрсә икән? Бу капитан. Әйе. Мин бит хезмәт иттем. Син бик күп мюзиклларда катнашкан кеше, сиңа бүген җиңел булгандыр инде, әйме? Әйе, шуннан да бик җиңел. Ләкин монда кызыграк, чөнки монда ничектер икенче төрле формат, чөнки монда эстрадага формат. Минем өчен ул кызыграк. Айгөл Рәхимова бүген театраль солянкада нинди кыек эшләр башкарып йөри икән? Без инде театраль постановка буенча эждус. Һәм мин Шулпан һәм Ландыш, һәм инде без Ландыш белән үзебезгә теге разны каратырга булабыз, чөнки безгә акча кирәк. Мин якын дус булам инде Ландышның, һәм аның артыннан теге тиле-миле әйберләр эшләп йөрим. Димәк, син начар дусаймы? Ну, бик начар да түгел, белмим инде теге Хәйләкәр. хәйләкәр дә булырга мөмкин, чөнки акча бит инде безне сценарий буенча бик кызыктыра. Һәм инде без шул 5 миллионны үзебезгә булыр өчен тиз генә кияүгә чыгасыбыз килә инде безнең. Айгөл, ә син тормышта шундый усал булырга мөмкинсең икән? Шундый начар дус кыз була аласыңмы? Юк, Герояң ашамагансың. юк. Юк, чөнки мин теге кеше артыннан нинди сүзләр сөйләп йөрмим. Чөнки минем үземнең тормышым бик кызык. Шуңа күрә шулай әллә нәрсә теләсә нәрсә әйтеп гомумән йөрмим. Рөстәм абый, нинди роль башкарасыз? Bu театр солянкада мындай инде төп геройларның берсе көтүче Фәрит. Шушы Фәритнең якын туганнарының берсен башкара. Сез димәк авыл мужиге. Мин авыл мужиге. Рөстәм абый, әйтегез әле, авыл мужиге шәһәр мужигеннән нәрсә белән аерыла икән? Ничек аерыла икән? Бүгенге көндә инде авыл мужиге белән шәһәр мужиге бик аерыла дип әйтмәсәм мин. Элекке вакытта инде авыл фәлсәфәсе ул бөтенләй икенче төрле, хәзер шәһәр фәлсәфәсе икенче. Хәзер инде күп кеше авыл белән бергә шәһәрдә кешеләрдә авыл җирлегендә яши. Гомумән бу 20-15 елда инде шәһәр белән авыл арасында теге авылныкыларда инде шәһәрләрдән ким түгел, бөтен нәрсә суы кергән, газы кергән, бөтен удобстволар бар. Шуңа күрә инде әгәр дә игътибар итсәң, бүгенге көндә менә яшь кызлар белән авыл кызлары белән шәһәр кызлары арасында әллә нинди аерма юк. Элекке теге чиләк, киянтә асып, сулар ташып, инде шул көтүләр көткән һәр авылдагы малайларда бала чагалар, кызлар да көтүләр дә көтмиләр, каз да сакламыйлар. Шуңа күрә авыл белән шәһәр арасында аерма юк. Инде бу күрештә анда аерма күрсәтергә тырыштык. Сез үзегезне шәһәр кешесе яисә авыл кешесе итеп саныйсызмы? Күңел белән. Күңел беләнме? Мин авыл кешесе итеп саныйм. Чөнки мин чыннан да авыл кызы, авылда туган, авылда үскән, шуңа мин
авыл кешесе итеп саныйм. Мен бик шундай уялчан, даярка Фәрит Низамиевка гашыйк булган бер даярка кыз. Тормышта син ошаган үзеңнең героеңа? Гомумән юк. Вообще ошамаган менә. Мин бөтенләй икенче кеше тормышта, чөнки мин кем мине беләләр инде мине. Менә мондый икәнне. Үҗәт. Әйе, усал икәнне беләләр. Син дөрестән дә шундый усалмыни? Була инде качакта. Диляр Нигъмәтуллина кулында книга учеты Борчаклы авылының. Син кибеттә эшлисең? Әйе, мин кибеттә эшлим. Мин кибетче Борчаклы авылының кибетчесе. Демәк син гайбәт сатучы инде, әйме? Гайбәте дә бардыр инде кибетченең. Әмма ләкин минем иң мөһим минем бурычым ул авыл халкының әҗәтләрен җыю. Чөнки бит инде кибеттә белгәнегезчә бөтен кеше дә әҗәткә генә алай берне. Хәзер дә шулай микән ул? Әле дә шулайдыр дип уйлыйм. Гомумән син тормышта гайбәт сатасыңмы? Дөресен әйт әле. Бер кайчанда. Юк, мин гайбәт сатырга яратмыйм да, андый кешеләрне дә яратмыйм. Бүгенге образ гомумән минем халәткә килешеп бетми. Бүген мин чынлап та уйныйм. Хәмдин апа, театраль солянка ахырына якынлашты, образга керү җиңел булдымы сезгә? Гөлнар Сафарова безнең режиссер бит. Бик яхшы эшләде артистлар белән. Бер дә авыр булды дип әйтәсем килми. Чөнки ул һәрбер менә номерны яхшы итеп, һәрбер күренешне яхшы итеп режиссировать иткәч, авырга туры килмәде. Сез нинди роль башкарасыз әле искә төшереп китегез? 7 мәртәбә кияүдән кайткан хатынны уйныйм мин. Рафаэль абый, авыл председателе булыр өчен нинди булырга кирәк икән? Без бит инде алмалары беләбез, председатель инде икәнен. Ул бераз теге строгырак инде, бераз инде шундыйрак, ничек портфель инде. Сумкасы булырга тиеш. Документлары булырга тиеш инде. Менә шундыйрак инде. Сез авыл председателе була алыр идегез микән? Аның өчен малай теге авыл хуҗалыгы белән кирәк бит. Команда яхшы булса, булырга мөмкин. Авыл председателе була калсагыз, нәрсә эшләр идегез икән? Беренче чиратта. Беренче чиратта яхшы белгечләрең булырга тиеш. Аннарысын инде теге яхшы җирләрең булырга тиеш, аннан яхшы агрономың. Менә шуннан китә инде. Дин апа, сезгә гомумән уйнарга да кирәк булмагандыр инде, әмма сез бит инде Рафаэль абыйның тормыш иптәше, спектакльдә дә шуны уйнадыгыз. Җиңел булгандыр. Әйе. Не тормыштагы роль сәхнәдә дә шул образны ачуына бары тик булды. Дин апа, репетицияларны бергә үткәрдегезме, сүзләрен бергә ятладыгызмы? Күпчелек репетицияләрдә вакытны коллектив белән репетицияләр ясаганда. Идә ятлап утырмадыгыз. Шәһәтләнмәдек. Чөнки коллектив белән эшләгәндә ул җиңелрәк һәм башка да күбрәк сеңеп кала. Бермә-бер генә аны бик кызык түгел ул. Әйе. Образы кирәк. Идә ятлап утырып булмый. Дөньяны яратыйк, туган дип чаратыйк, ömür ул бик кыска онытмыйк. Ярларны йыллатмыйк, иркәләп юатыйк, дөньяны, дусларны яратыйк. Рәс, нинди роль башкардың? Кемне уйнадың? Мин бүген менә бу театраль солянканың эш проектында катнашып, беренче тапкыр мин отрицательный начар дип әйтгәндә тискәре роль башкардым. Мин шәһәрдән кайткан яшь специалист, мин акча алып таярга дигән уй белән кайткан идем. Синең героең белән синең ошакчылыкларың бармы? Кайбер җирләре бар. Агымман баксаты ягыннан юктыр дип уйлыйм. Чөнки минем өчен мин материалист түгел аны хәтлим. Акча яратмыйсың син алайса. Мин акча яратман түгел, акча беренче урында түгел. Акча яратман кеше юк ул. Кара, син бит инде агроном ролен башкарасың, яшь специалист. Агроном була калсаң, колхозыңның исеме нинди булырга тиеш икән? Ветро. Әгәр дә булса, мин без алга шундыйрак бер оптимистический бер исем булыр иде. Или Манчибыз. Манчибыз яхшы исем. Кемнәрнең уйнавын ошаттың? Резида Шарафиева. Бик шады миңа аның образы, ул гомумән миңа ошый. Ландыш әлбәттә, һәр вакыттагыча матур. Барысы да яхшы уйный, барысының да рольләре үзләренә туры килеп тора һәм алар аны һәрбер кеше үз ролен ачып яхшы итеп сәхнәдә җиткерә халыкка. Шуңа күрә бар кешедә, барлык катнашкан артистларда барысы да молодцы, миңа бик ошый. Менә миңа иң күп легенда була инде. Хәмдин апа сәхнәгә чыгу белән бөтен халык аягүрә турып баса дип кул чаба дип әйтсәң дөрес булмасын. Бик катты итеп кул чабалар. Шуннан да бик яхшы уйный. Минчә әллә ничә еллар сәхнәдә һәм менә сәхнәдә яши Хәмдин апа.
Білесізме, миңа бүтін кішінің де, бүтін өзіміздің артистларымыздың да ойнауы ұшады, бигрәк тә Хәмдүн апаныка. Ескерткіш. Әлбәттә инде Хәмдүн апа. Бүгін бітінісі Хәмдүн апаны ғына мақтайм. Qara qosh budra shash bo'lsang edi tengsiz yo'lda Ağır yollar ötgende nazlı tog'lar ko'kkanida ey qora qosh budra shash bo'lsang edi tengsiz yo'lda Ağır yollar ötgende nazlı tog'lar ko'kkanida Динапа Рафаэль абый сезгә әлеге театраль солянка нәрсә белән истә калыр икән? Миңа бу үземнең үткәнем, бала чагым, яшьлегем, авылым һәм менә шушы колхоз кырларында эшләп үскән, менә шушы вакытларым яңарды. Мин бүген яңадан үткәнемә кайттым. Менә шуның белән ул минем күңелемдә калды. Бу безнең үткән, бу безнең яшьлек, бу безнең балачак, бу безнең кырлар, бу безнең тормыш. Әйтәм сез, рәхмәт бик зур. Гөлназ, идея каян килде? Дөресен әйтергә кирәк, идея безнең Алмаз Гыйльметдиновтан һәм шулай итеп бергә утырып, аны ничектер чарлап, теге уйлап бетереп кайбер моментларын өстәп, тормыштан алып, менә шулай итеп бер сюжет барлыкка килде һәм без аны сәхнәгә куйдык. Артистларны нинди принцип буенча сайладың? Сөйләшә белә торган артистлар, оялмый торган артистлар бар, бераз гына сәхнәдә катыбрак тора торган теге артистлар, име? Аларны инде башта өйрәтергә кирәк, аннан алып чыгарга кирәк. Шуңа күрә тәҗрибәсе булган сәхнәдән курыкмый торган, әзрәк кенә үзләрен сәхнәдә иркен хис итә торган артистларны сайларга тырыштым. Һәр вакытта сезнең янәшәгездә Илһам Шәриф, малаегыз кебек инде. Ул сезнең янәшәдә булгач барыбер җиңелрәктер инде, әйме? Ничек җиңел булмасын, мен бит инде соңгы вакытта операциялар кичердем. Йөрәк белән начар булды. Менә аннан башка миңа гастрольгә чыгу авыр миңа. Хәтта өйдә чәйнек тә күтәрергә ярамый хәзер. Менә аның ярдәме белән мин гастрольләргә йөрим. Илһам, сез тәүлегендә 24 сәгать һәр вакытта да Хәмдүн апа янында инде, әйме? Тырышам. Спектакльгә килгәндә сез уйнаган бармы? Беренче тапкыр уйныйсыңмы? Минем беренче уйнавым менә Хамал образын чыга алмыйм әле. Җиңелрәк малай бугай, әйме? Хәмдүн апаның мин җиңелрәк малай булып уйнадым. Ошадымы үзегезгә? Бик ошады, булай әйбәт килеп чыккан кебек булды инде. Хәмдүн апа, монда театраль солянкалар тамашачыга кирәкме? Кирәк, менә бу спектакль мен бит инде икенче мәртәбә проектта катнашам. Барыс медиа компаниясында. Мондай менә бүген тамашачыларны үзегез дә күрдегез, ничек җылы кабул итәләр. Чөнки бу якын тема халыкка. Тәрбия ягы да бар моның. Ул нигә юморга корылган, менә эштәлеген ныклап торып аңлаган кешегә бу халыкка тәрбия бирә торган программа. Аннан соң мөнәйләребез, артистларыбыз, җырчыларыбыз бик җаваплы карадылар инде, бик нык яхшы итеп халыкка җиткереп уйнарга тырыштылар. Мин бу үзем белән спектакльдә катнашкан, бергә җырлап йөргән барыс медиа җырчыларын бик хөрмәт итәм. Алар шул хәтле тәртипле халык. Театраль солянкада беренче тапкырмы? Юк. Һәр вакыт карап барам. Килеп карап балам гына түгел, киләм һәр вакытта. Кайсы артистны ошаттыгыз? Һәммәсендә Ландышны бик яратам, һәм Тимергалиеваны яратам, бик ошады. Иң яхшы итеп, иң шәп итеп уйнады. Ландыш белән Хәмдүн апа. Нинди артистны ошаттыгыз? Кайсы артист яхшы уйный? Монда мин Хәмдүн апа, Тимергалиеваны яны бик шуйыл миңа. Театраль солянканы карыйсыз, кем шәп итеп уйнады бүген? Ой, Хәмдүн апаны бер кеше дә аннан да яхшырак уйный алмастыр. Кем шәп итеп җырлады? Җырлады? Ландыш ошады. Без аны барсын да ошаттык. Но Хәмдүн апага инде бик шаккаттык, һәм аның белән горурланабыз. Молодец. Менә араларында иң
шатланган кеше, кемгә шатланабыз, аңара бик шатланабыз. Без театраль солянканың икенчесен карыйбыз инде Резидә. Бик шатланып киләбез, бик яхшы репертуар менә бу. Шундый солянкалар театральләшкән күбрәк булса әйбәтрәк. Хәмдүнә инде. Ул аныкы кызык. Раяз тоже әйбәт уйный. Аннан соң теге Ирбилә хатын не Рафаил Хатиповлар алар бик сталып баралар. Молодцы. Миңа алар бик шой. Бүген кемне ошаттыгыз? Кемне шатык инде? Раяз Фасих белән Хәмдүнә Тимергалиева инде. Безнең инде Хәмдүнә па инде ул безнең вообще элекке без яраткан кешебез. Менә Раяз Фасиховны бик яратабыз, концертларына да җырлыйбыз, калдырырга тырышмыйбыз. Берсен генә аерып әйтеп булмый, барсы да бик яхшы уйныйлар, бик күңелгә ошый, бик матур булдыралар барсы да. Рәхмәт. Ошый. Кемне булса да аерып әйтә аласызмы? Кем матур итеп җырлады? Һәр бер кешегә бер кеше ошый инде ул ничек дип әйтим. Миңа Ландыш күбрәк ошады. Башкалары да бик булдыралар, матур итеп башкаралар үз ниләрен. Ошый барсы да. Әле шат итеп конкретно әйтеп берсен дә бик әйтәсе килми, барсы да ошый пока. Әйдәс берсен аерып әйтә инде. Бер икесен. Юк. Кем шәп итеп уйнады? Кем менә эздереп уйнады? Аланды үземә андый гынакла әйтәсем аласым килми. Апа сез әйтерсез бәлки. Миңа Ландыш Нигъмәтҗанова сорады бик. Аннары беренче алып барган Фәрит Низамов. Бик шады шул. Фәрит, син бу театраль солянкада үзеңне уйныйсың, өйләнмәгән егет образынан туймадыңмы әле? Туйдыра башлады шикелле инде берсеннән дә. Ләкин миңа җайлы булды уйнарга, чөнки ничектер минем образга туры килә, көтүләр дә көткән бар, барсы да ничектер бергә үрелеп барды. Һәм менә күрәсезме, театраль солянкада мин мәхәббәтемне таптым. Бәлки шыныкта да бу ничектер тормышта да күчер дип әйтәм. Син үзеңне актер итеп хис иттеңме? Әлбәттә, монда үзеңне актер итеп хис итмәсәң, уйнавы авыр, рольгә керергә кирәк, аңларга кирәк, сүзләрең буенча да гына сүзне сөйләп кенә җөреп булмый, эмоциональ яктан әле тамашачы җиткерә кирәк. Син монда Чолпан Йосыповага гашыйк, әйме? Теге вакытта Айгөл Рәхимовага мәхәббәт аңлаткан идем. Айгөл белән аралашасызмы? Айгөл белән әлбәттә аралашабыз, бик якын аралашабыз. Әйе дип җавап бирдеме соң? Айгөлме? Бергә булыйк диген. Без әле һаман теге аралашу этабында. Әйе яки юк дигән сорауларга җавапларга барып җитмәдек. Бәлки сиңа Чолпан белән аралаша башларга кирәктер. Дамир, фикерең әйбәт. Мин менә бу театрдан соң Чолпанга шулай башка күз белән карадым әле. Айгөлне калдырырсың. Белмим, сөйләшеп бетербез ул турыда кызлар белән үзебез. Көтүче Фәриткә син гашыйк. Тормышта Фәрит Низамиев ул дөрестән дә өйләнмәгән яшь егет. Ничек уйлыйсың, ни өчен ул һаман да өйләнмәгән икән? Бәлки мине көтәдер. Син үзең кирәдә түгелме? Түгел. Фәрит белән бәлки сезне ярәштергәдер? Кем белә, бәлки. Фәрит сиңа бит тәкъдим ясаган иде. Бергә булыйк дигәндә, син җавап бирдеңме? Сез бергәме? Юк, бөтен әйберне сиңа әйтеп сөйләп булмас инде, Дамир. Шуңа күрә бөтен мәгълүматны сез гомумән MTV каналында күрә алачаксыз. Рамил Әймәдинов та бар бит әле. Аның турында анткан, шулай ук ул өйләнмәгән егет, бәлки син Рамил белән ярәштергәдер. Ошыймы сиңа? Менә миңа гомумән Дамир нигәдер гел ир эзли. Синең турында борчыламай гел. Борчылма син, барысы да әйбәт бит. Бәлки Рамил ул бит бүген полиция хезмәткәре. Бәлки сиңа ошыйдыр аның образы. Миңа полиция хезмәткәрләре гомумән нигәдер ошамый. Әмма Рамилга миңа калса бик килешә. Уйнаганда нинди булса кызык моментлар булдымы? Кызык моментлар булды. Мәсәлән, кичә Рафаил доклад сөйләп бетергәч, икенче берәү алып китергә тиеш иде инде рольна. Әмма ләкин туптан бөтенебез оныттык. Шул вакытта Рафаилның доклад сөйләп бетте, пешән өстеннән дә төште инде. Хәзер әйтә, барыбыз да Рафаилга карап торабыз. Рафаил әйтә, нәрсә инде ярар булды инде, барыгыз ирезләгез дип бөтенебезгә әйтә. Шундый кызык мәлләр, кызасы ди, көләсе килә, нитәсе килә, әмма ләкин түзеп калдырга тырышабыз. Аннары бер-беребезне менә Рафаил бүлә, образга керә дә шул хәтле ул образда уйный. Бүлә хәтта без инанар сәхнәтенә чыгабыздан ник мине бүләсең, ник минем сүзне әйттереп бетермисең дибез. Менә шундый мәлләр була. Була интерләмәләр, килмәскә тырышабыз. Бераз тормышчанрак булсын дип инде, теге тормышта да бит инде тыңлап бетерми бит инде сүзеңдә белә инде. Тормышчанрак булсынрак дип инде шунда бераз. Шулай дип әйтерсез инде Рафаил, аңладык инде. Әлбәттә монда режиссерның
кеше зур. Язучы, автор бик матур иттереп бу теманы ачып бирергә тырышса, бүгенге көндә авыл темасын күтәргән ул һәм авылның проблемаларын күтәргән. Шул ук вакытта авылга булган мәхәббәтне күтәргән ул, үткәннәрне онытмаска кушкан. Ә менә шушы автор әйтергә теләгән һәрбер сүзне режиссер аны җиренә җиткереп, безнең аркылы әйттереп бирергә тырышты. Менә монда тамашачының кабул итүе булсын өчен язучының, авторның идеясы режиссерның дөрес иттереп артистлар аркылы тамашачыга җиткерү бик мөһим булды һәм зур роль уйнады. Рөстәм абый, рольне башкарганда иң авыр момент кайчан иде? Рольне башкарган вакытта менә репетицияләргә без йөрдек инде. Шушы театр солянка турында репетицияләргә кергәндә аны башта менә үзек-үзекләрен уйнаганда инде башта музыкасыз әйтик сценарийның сүзләрен генә күз алдына китерергә авыр. Әйдә менә шушы әйтик сәхнәдә инде полностью бүтән килеш башкарганнан соң үзеңнең ролеңне сизә башлыйсың. Әле монда һәрбер артист үзенең ролен матур итеп башкарырга тырышты инде. Бүтән шушы үземнең уйнаган рольнең 60%-ын башкарып тамашачыга җиткерә алды. Моны тагы да устарак, матурак итеп уйнарга буладыр. Анда инде аның һәрбер элементын, һәрбер сүзен, дикциясын матур итеп әйткәндә, булай әйткән сүзләрдән, әйткән җөмләләрдән халык ничектер матур итеп кабул итте, аңлашылган шикелле булды. Сез беренче тапкыр гына катнашмыйсыз, сез фильмнарда катнашкан кеше сезгә бүген җиңел булгандыр инде, әйме? Әйтмәс идем. Кичә дә, бүген дә барыбер ниндидер дулкынлану хисе бар. Ул инде теге сөйләгәндә генә түгел, ул сөйләү белән җырлаганда да ул дулкынлану җырлауга да күчә. Үзебез генә беләбез инде. Рөстәм абый Закировның тормыш иптәше ролен башкарырга ошадымы сезгә? Шады әлбәттә, чөнки бу хатын-кыз инде ничектер мужиктан теге ирдән үзен өстенрәк куя инде. Аны ничектер инде менә бу хатын аны үзенә өйләндерткән була бит инде. Теге монда хатын баш булып чыга инде. Ир икенче планда кебегрәк. Резидә Шәрәфиевның тормыш иптәшен уйнаган өчен Люция апа каршы килмәдеме соң? Юк, андай каршылык юк инде. Люция бит инде үзе дә сәхнәдә җырлагач, ул аны аңлый. Хатыным Люция инде инде матур итеп әйтсә хәләл җәбетем җәмәгатем Люция матур итеп узатып калды, әйбәт итеп уйнап, җырлап кайтып, һәм матур итеп көлеп каршы алды. Бүген дә көлеп узатып калды. Алла булса, исән сау менә матур итеп каршы алыр дип уйлыйм. Достың Айвазга нинди роль бирер идең икән әлеге театраль солянкада була калса? Әгәр дә Айвазны монда кертсә, мин мөгаен аңа полиция ролен биргән булыр идемдер. Кырыс полицейский ролен тәк, куямын да безнең преступниклар. Күрсәтегез әле миңа дип җырлый торган. Тормышта шундый ул. Юк, тормышта андый түгел. Айваз ул төрле рольне уйный торган кеше. Ләкин ничектер кырыс һәм усалрак роль аңа күбрәк туры килә кебек. Ә үзеңә нинди роль туры килер иде икән? Үземә шулай минем нидер кырыс, усал кешеләрне уйнап күбрәк туры килер иде. Ничектер яхшы килеп чыгам шулай. Синең Инстаграмда күрдек, син җырлыйсың. Ни өчен үзеңә роль бирмәдең икән? Юк инде, юк, режиссер кеше ул күзәтергә тиеш. Мин бөтен хаталарны күзәтеп утырам, аларга керәм, аларның яннарына аңлатам, моны эшләйбез, моны төшереп калдырабыз дип біз үзгәртәбез. Менә бер караганнан соң да репетициялар бик күп булды. Үзем юк, җырладым бит мин бары тик проект өчен генә. Бу бары тик эксперименталь рәвештә генә булды. Шакра мин җырламам һәм җырларга яратмыйм. Бу турыда естә укыр әйтәм. Театраль солянка ахырына якынлашты һәм инде барлык артистлар күрсәгез селфи төшә башлар хәзер инде рәхәтләнеп фото алыша. Киләсе елга да яңа премьералар көтегез. Әмин Дамир Зинатуллин сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Менә шулар, октябрь айының соңгы шоу-биз тапшыруына нокта куеп, мин Айгөл Рахимова сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, күңелле яллар, уңышлы яшатналары. Пока.